Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Насырова Рауза Абдулхак кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Тагир Хайбулович, кызы Наилә кияве Фәнис, оныклары Алиса һәм Реналь, улы Илдар, килене Гөлнара, оныклары Айрат һәм Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1952 елның 5 гыйнварында Фәргана өлкәсе Шырсу авылында якты дөньяга аваз салган. Бары 5 яшь вакытында язмыш сылтабы буенча Иске Кулатка районының Мастяк авылына күчеп кайталар. Мәктәпне тәмамлап, 1968 елны Ульяновск шәһәрендә һөнәри белем ала. Хезмәт юлын янәдән туган авылына кайтып, тегү фабрикасында башлап җибәрә. 1972 елның 10 мартында Газиз әткәебезне очратып кияүгә чыга. Тату һәм җылы ояларында безне, 2 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә 4 оныкларының иң кадерле әби-бабалары булып матур гомер кичерәләр. Кадерлем минем, бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаларыңа газиз ана булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, безне, балаларыбызны тәрбияләп үстердегез. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз, әнкәй. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Безнең кайнанабыз дип тә атый алмыйбыз әнине, дип дәвам итәләр кияү киленегез. Җылы сүзе, дөрес киңәше белән гел ярдәм итеп яши. Без аңа мең рәхмәтле, шундый акыллы улын, ягымлы кызын, газиз тормыш иптәшләребезне үстергәне өчен. Барысы өчен рәхмәт укып, алда оныкларының бәхетләренә, оныкчаларының бәхетләренә шатланып яшәвен телибез. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур үтсен, әнкәебез, әбекәем. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Рауза Абдулхаковна, әни белән дөнья ямьле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә балаларыгыз, тормыш иптәшегез, янәшәләрегездә сезне йомшак тавышлы, ягымлы, елмаеп торган әниләрен, сөекле хатынын күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын әйтеп үткәнебезчә күркәм җыр белән дә тулыландыралар. Гомерләр, усага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт
Кулларында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме